Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген очрашу урны Казан тапшыруында Татарстанның Санкт-Петербург шәһәрендәге һәм Ленинград өлкәсендәге даими вәкиле Шамил Шәяхмәтов. Шамил әфәнде, исәнмесез. Хәерле көннәр. Сезне Казаныбызда күрүебезгә һәм менә үзебезнең дөнья студиясендә күрүебезгә без бик шатбыз. Һәм әлбәттә әңгәмәбезне башлаганчы мин иң беренче чиратта сезне шундый җаваплы һәм мөһим вазифагыз белән чын күңелдән котлыйм. Сезгә киләчәктә уңышлы эшләп, халкыбызга хезмәт итеп, республикабызга хезмәт итеп, менә шулай бердәм бергә булып эшләргә насыйп итсен иде дигән теләкләремне җиткерәм. Бик зур рәхмәт. Шамил әфәнде, менә без даими күзәтеп барабыз. Үзебезнең Бөтен дөнья татар конгрессы сайтында да Санкт-Петербургтагы татарларыбызның тормышын яктыртып барабыз. Сезнең бит инде социаль челтәрләрдә үзегезнең дә сайтыгыз бар. Татарлар тормышын күрсәтә торган аерым Питер татарлары сайты да бар, әйме? Менә башта инде татарлар тормышы хакында сөйләшүгә күчкәнче, әйтегез әле, татарларыбызның яңа ел кәефе ничегрәк? Санкт-Петербургта да, Ленинград өлкәсендә дә татарлар яңа елга әзерләнеп баралар. Менә соңгы атналарында без бик күп балалар өчен чаралар уздырдык. Хәзер инде яңа ел алдыннан безнең бит инде госпитальләрдә бик күп специаль военная операциядан кайткан яраланучылар бар һәм алар буенча йөрибез. Менә бүгенге көндә Муса Җәлил мәктәбе укучылары безнең даими вәкиллек сотрудниклары белән госпитальгә барырга тиешләр. Татарстаннан, Башкортостаннан яткан сугышчылар янына. Һәм барысы даган яңа елны, бу уза торган яңа елны озатып, яңа елга яңа көчләр белән, яңа өметләр белән, яңа эшләр белән киреп баралар. Татарларыбыз шуннан да бик актив, әйбәт. Санкт-Петербург өлкәсендә гомумән, Санкт-Петербург шәһәрендә һәм Ленинград өлкәсендә гомумән безнең бик зыялы татарларыбыз яши. Анда безнең бик күп мырзаларыбыз да бар, әйме? Менә әле күптән түгел генә шушы Санкт-Петербург шәһәрендәге милләттәшләребез үз тырышлыклары белән спектакльләр куеп, уйнап, алар безнең Казанда уза торган Идел йорт фестивалендә дә катнаштылар һәм быел кабат лауреат булып кайттылар. Әйме, менә мондый милләттәшләребез үз эшчәнлеге өчен көчне каян ала? Гомумән сез алар белән ни дәрәҗәдә элемтәдә булып, ничек аларга ярдәм итәсез? Иң күп ярдәм аларга нәрсәдә кирәк? Иң күп ярдәм ул татарларның поддержкасы дип уйлыйм мин. Санкт-Петербургта да, Ленинград өлкәсендә дә безнең оешмалар бик күп эшли. Һәм алар эшләгән эшләр ул бит инде отчет өчен түгел, ул татарлар өчен оештыралар алар. Татарлар, башкортлар өчен, шуңа күрә татарлар, башкортлар менә бу чараларга, спектакльләргә, конференцияләргә, түгәрәк стильләргә килгәч, аларның киләчәктә дә эшләргә көчләре килеп чыга. Һәм яңа проектлар килеп чыга, яңа инициативалар. Менә шул безнең бит инде быелны Петербург татар театры Идел йорт фестивалендә лауреат булып кайттылар. Моңарчы Былбыл театры, алар беренче татар театры килеп чыккан, менә Петербургта соңгыларны. Алар беренче булдылар, менә хәзер татар театры килеп чыкты. Без быелны 3-4 тапкыр уздырдык спектакльләрен һәм зал тула. Халык килә, татарлар җыеналар. Шуңа күрә алар мондай ситуацияны күргәч, инде киләсе елга да планнар төзеп баралар. Менә безнең Алла бирсә апрельдә беренче постановка булачак, беренче спектакль. Икенчеләрен инде май-июньгә куяргалар, планлаштыралар. Без даими вәкиллектәген, аннан соң татар оешмалары җитәкчеләре дәген, бит инде 24/7гә һаман онлайн элемтәдә безнең татарлар белән ул яктан вакытында безнең даими вәкиллек күп проектлар белән чыккан инициативалар белән. Хәзер ул яктан безгә җайлырак тагын, рәхәтрәк тә татарлар үзләре инициатива белән бик күп киләләр. И бу концертный программа гына, спектакль гына түгел, сабантуйлар гына түгел, бу кызыклы түгәрәк стильләр, культурно-просветительский проектлар килеп чыга. Конференциялар оештыралар, үзләре тәкъдим итәләр. Менә 14 декабрьдә безнең Татары на берегах Невы дигән зур конференция булды. Анда без 500 кеше җыйдык. Шуңа күрә татарларга кызык һәм бу нинди генә чара булмаса даган, бу бит татарларга дополнительный площадка, кайдалар очраша алалар, сөйләшә алалар. Без бит инде барыбыз да эшлибез, көне буе эшлибез, и шулай итеп атналар уза да китә. Ә мондай чаралар булганда, бу аларга дополнительный стимул, шунда килеп тагы таныш дусларны күреп аралашырга.
Менә кайбер төбәкләрдә, мәсәлән, мондый чараларда күбрәк өлкән кешеләр булырга мөмкин, әйме? Каядыр анда яшьләр актив түгел дип әйтергә мөмкиннәр. Каядыр инде яшьләребез телне белми дип әйтергә мөмкиннәр, әйме? Менә Санкт-Петербургта мондый очрашуларда хәлләр ничегрәк? Өлкәннәр киләме, яшьләр дә активлык күрсәтәме? Күбрәк өлкәннәр җыела инде, ансы Ансы инде аның шулай булырга тиеш тә инде. аларга ул кызыграк тагын, аннан соң Әйе. алар, менә мин әйткәнчә, аларга ул барыбер тагы бер тапкыр очрашу, Әйе. шундый площадка килеп чыга. Һәм алар яратып киләләр инде. Яшьләрне җыю авыррак, яшьләр бит инде укыйлар да, эшлиләр дә. Шуңа күрә аларны чакыралабыз без я бик саң оештырган чараларга, я ял көннәрендә. Шуңа күрә шимбә-якшәмбе булганда без яшьләрне күрәбез, яшьләр киләләр һәм алар үзләре дәгән оештырган чаралар, үзләре җыела торган площадкаларда күбрәк шимбә-якшәмбе эшли. Бу татар теле курслары, аннан соң төрле түгәрәк стәлләр, татар теле дәресләре, айырмалар алып баралар һәм хореографический курслар шимбә-якшәмбе эшли. Шуңа күрә шимбә-якшәмбе булган чаралар булганда, без яшьләрне күрәбез, яшьләр киләләр. Эш көнендә инде күбрәк алалар. Әлбәттә инде ул бит әле яшь барган саен үзеңнең милләтеңнең, үзеңнең гореф-гадәтләреңнең, үзеңнең нәселеңнең кадерен күбрәк белә башлыйсың, күбрәк белергә тели башлыйсың, әйме? Балалар турында да, аларга да тапшыру турында уйлый башлыйсың. Шуңа күрә мондый очрашуларда өлкәннәрнең күбрәк булуы, ул әлбәттә бик кирәкле гадәти күренеш кебек булса да, алар тапшырып калдырмаса, яшьләргә аннарысын кем тапшырып калдырыр? Менә тел мәсьәләсе ничегрәк? Безнең 3 площадка бар хәзер, татар теле курслары алып барабыз. Авыррак инде без читтә яшәгәч, татар телендә сөйләшү бит инде гаиләдә генә һәм шул чараларда гына кала. Шуңа күрә татарча сөйләшүчеләр аз. Аннан соң кем Петербургта күп еллар яши инде, бүтән регионнардан безгә, төбәкләрдән киләләр бит татарлар. Кемдер татарча сөйләшә, кемдер бөтенләй сөйләшми. Шуңа күрә группалар, татар теле курсларында группаларын тагын бүләбез. Группа 0 дип әйтәбез инде һәм татарча әз булса да сөйләшкән безнең татарлар. Шул ук вакытта бөтенләй татар булган кешеләр дә татар курсларына киләләр. Андый кешеләрдән бар, менә Максим Кузнецов, ул татар теле Милләте белән татар булмаса. Әйе, ул татар теле курсларына килеп, аңа ул тема бик каты ошап, ул үзе филолог булып, хәзер татарский язык для начинающих дигән китап та чыгарды ул. Монда Казанский федераль университетта ул бер институтка эшкә кереп, менә алар белән бергә, алар ул разговорникта чыгардылар һәм Петербургта ул аны презентация уздырганда татарча сөйләшмәгән татарлар әйттеләр, чыннан да менә бу китап белән өйрәнеп китү җайлырак дип. Әлбәттә инде ул бит теге үзе телне чит тел буларак өйрәнгәчтен, ничек өйрәнү юлларын, ничегрәк җиңелрәк булуын белеп, менә бу башка милләт кешеләренең дә татар теленә тартылуы бик матур күренеш. Димәк, Петербургтагы алып барыла торган эшләр, ул бит инде башка милләтләрне дә кызыксындыра, үзенә тарта дигән сүз. Шамил әфәнде, менә бу урында шәхси сезгә калган сорауда биреп куйым әле. Сез үзегез дә бик матур сөйләшәсез татарча, әйме? Якыннанрак таныштырыгыз әле үзегез белән. Үзем Арча районында, Үрнәк авылында, Арча лихозында тудым. Шунда мәктәптә укып чыктым. Менә мәктәпне тәмамлаганда кайдыр югары белем алырга кирәк иде. И мин нишәптер Санкт-Петербургны сайладым. Менә әле хәзер дә генә әйтә алмыйм. Нишәп Санкт-Петербург булып чыккандыр ул. Мәскәү, Казан һәм Санкт-Петербург 3 вариант бар иде. Менә Казанский федераль университет, МГУ һәм СПбГУ. Менә нишәптер Санкт-Петербургка тартты. Әйтәм шундый, чыннан да хәзер дә әйтә алмыйм, нишәп Петербургка киткәнемне. И менә шулай да Петербургта килеп җиттем, укып чыктым. Аннан соң менә барыбер Татарстанга кайтасы килә, сагындыра, һәрбер каникулларда, яңа елга мин бөтен яңаларны практически барыбер авылда әтиләр белән, әниләр белән уздырадыр. Хәзер дә шулай яңа елга кайтырга тырышабыз инде. Менә хәзер балаларны алып кайтам, әби баба янына, алар да бик сагыналар. Шуңа күрә и даими вәкиллеккә вакытында кергәч тә ничектер рәхәт булып китте. Татарстан белән связь калды һәм Татарстанга мин үземнең эшем белән булыша алгач, ул як ничектер тагы кызык булып китте. Бик күп кызыклы проектлар килеп чыга һаман. Безнең бит инде татарлар татар темасы гына түгел, торгово-экономические направления бик күп эш алып барабыз һәм ул як бик көчле. Шуңа күрә бу һәр көнне
яңа задачалар килеп чыга. Мгм. Шы кызык. Ну, Татарстаннан булгач шокра татарча сөйләшәбез инде. Әти-әни белән татарча сөйләшәбез. Балалар? Балалар менә, ну, әле берсе 5 ай, ул бөтенләй сөйләшми. 4 яшьле Камил ул садикка йөри башлады. Ну, садик Петербургта булгач, Аңлашыла инде, аңлашыла инде ул теге русча гына сөйләшә. Ну, әзләп татар теле кертеп барабыз. Именно авылларга кайтканда ул инде әби бабайдан күбрәк ишетә. Аблай әз булса дагын кайбер чакта китаплар карап, Телне әз булса саклап калырга дагын тырышасыз. тырышабыз. Ну, без кич белән генә күрешәбез бит инде. Буквально 1 Әйе, сәгать әйе. якалдыдан дип әйтик инде, пока мин иштән кайтам, ул садиктан. Ну, әз булса да шулай итеп барабыз инде. Алла берсә, кем белә, может, татар теле курсларына дагын шимбә йөртә башларбыз. Кызык булса аңа, балалар белән дә йөриләр, аныклар белән йөриләр. Шуңа күрә, кем белә, может, шуннан дагын тагы татар телен өйрәнеп китер. Алла берсә. Әти-әнинең теләге булса, балалар һичшиксез әти-әни өйрәткән һәр нәрсәгә дә өйрәнәләр инде. Ие, Үзебез ие. үрнәк булып торабыз бит инде. Үзебездән балаларга. тора инде ансы. Үзебездән тора. Шамил әфәнде, менә инде без хәзер 2025 елга аяк атлыйбыз, бит. Әлбәттә, без һәр вакыт ел башланганчы ук инде ниндидер планнарны корабыз, ниндидер проектлар турында уйлый башлыйбыз. Менә сезнең вәкиллек киләсе елга нинди проектларны тормышка ашырырга тели? Һәм бөтен дөнья татар конгрессы белән ничек хезмәттәшлек итәргә уйлыйсыз? Сез бит әле конгресста Васил Гаязович белән дә очраштыгыз. Менә нинди проектлар, нинди планнар бар? Менә как раз Василий Гаязович белән ул планнар буенча да сөйләшеп алган. Киләсе елга безнең берничә татар оешмасының бик зур юбилейлары булачак. 25 яшь Гатчина татар оешмасына. Менә аларга бик зур чаралар уздырабыз инде. Татарстаннан кешеләрне чакырабыз. Василий Гаязовичның графикында вакыт булса, ул да килеп китәм дип әйтте. Аннан соң безнең берничә шул якорный мероприятие бар инде, ул проект татарская гостиная. Без аны 12 елны эшли башладык һәм киләсе елга дагы алып барабыз инде. Айга бер тапкыр җыябыз төрле түгәрәк стәлләр форматында, лекциялар форматында. Анда безнең краеведлар, тарихчылар, университеттан кызык кешеләрне чакырып, алар белән очрашу, диалог форматында алып барабыз инде. Аннан соң безнең шул 2 сабантуй инде Санкт-Петербургта, Ленинград өлкәсендә Алла бирсә, аларга уже әзерлек бара. Аларга әзерлек инде быел сабантуйлар узып китүгә, алар киләсе елга дагы әзерләнә башладылар. Һәм без уйлыйбыз тагы берничә конференция форматында түгәрәк стәлләр оештырырга. Алар күбесе шул Петербург һәм Ленинград өлкәсе масштабында узачак инде. Но берничә зур проектка керергә планнар бар хәзер. Менә Алла бирсә, январь-февральдә менә ул темаларны сөйләшеп бетеп, әзерлекләрне финальный стадияга чыгарып, аннан соң инде информацияны без социаль челтәрләргә дәгән үзебезнең сайтка да куячакбыз. Бу культурно-просветительские направления инде һәм Санкт-Петербургта Татарстан көннәре үткәрү. Ул һәр елны бездән алып барадырык. Кайбер елларны дини культуры Татарстана в Санкт-Петербурге, в Ленинградской области дип безнең 20-шәр чара узадыры. Менә без хәзер әзрәк форматларын үзгәртеп, киләсе елларга более масштабны берничә чара уздырырга планлаштырабыз. Менә үзебездән тора тоже хәзер январь-февраль дәвамында шул проектларны сөйләшеп бетереп, форматларын карап, концепцияларын карап, Санкт-Петербург белән сөйләшеп, Ленинград өлкәсе белән планнарны тезеп, оештырырга хисаплар бар инде, Алла бирсә. Амин, амин. Уңышлы эшләр булсын, эшләрегез бик зурдан, планнарыгыз да зурдан, әйме. Шуңа күрә без бар тик уңышлар теләп калабыз. Һәм әлбәттә, менә тапшыруыбызны төгәлләп, яңа ел булгач, ул бит инде иң беренче чиратта теләкләр теләшү бит. Милләттәшләребезгә нинди теләкләрегез бар? Милләт безнең бөтен кадерле дуслар, сезне киләсе яңа еллар белән котлысы килә. Санкт-Петербург, Ленинград өлкәсе татарлары исеменнән дәгән Татарстанда һәм бөтен Россия чит илләрдә яшәгән татарларга иң мөһиме исәнлек, саулык, тыныч еллар булсын, сезнең кырган планнарыгыз тормышка ашсыннар һәм сезнең гаилә, дусларыгыз барысында дагы күбрәк якты көннәр булсын һәм сезнең күбрәк вакыт булсын очрашырга, бергә матур иттереп вакыт уздырырга. Чөнки без барыбыз да эштә, укуда, ничектер вакыт тапмыйбыз, хәтта ул опять-таки үзебездән тора, без аны үзебез табылмыйбыз инде. Үзебез табалсак ул вакытны, теләк булса, без җыелалабыз, шуңа күрә барыгызга дагы уңышлар һәм инде киләсе елда тынычлык, гаилә бәхете барыгызга да. Бик зур рәхмәт. Без дә сезгә
исәнлек, саулык, гаилә иминлеге теләп калабыз һәм эшегездә зур уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, очрашу урны Казан тапшыруында Татарстанның Санкт-Петербург шәһәрендәге һәм Ленинград өлкәсендәге даими вәкиле Шамил Шәйхмәтов булды. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.